Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бөтен дөнья татар конгрессы сайтын карап баручылар безнең һәр вакыт төрле төбәктәге милләттәшләребезнең тормышы хакындагы хәбәрләрне куеп, андагы яңалыклар хакында сөйләвебезне белә. Менә ул хәбәрләрне без кайлардан алып бетерәбез соң? Әлбәттә, бу эштә безгә чит төбәкләрдә яшәүче каләм ияләре, журналистларыбыз һәм алар чыгара торган газета, журналлар, интернет газеталар ярдәм итә. Бүген без Казанга, менә шушы Россия төбәкләрендә яшәүче һәм конгресс белән һәр вакыт элемтәдә булган журналистларны җыйдык. Казанда Бөтен Россия татар журналистлары форумы башланды. Без үзебезнең актив журналистлар арасында, актив газета, журналлар арасында Самара өлкәсендә атап үтәр идек. Самара өлкәсендәге Самара татарлары интернет газетасы, шулай ук Бердәмлек газетасы безнең белән һәр вакыт элемтәдә. Без алардагы яңалыкларны һәр вакыт карап, үзебезнең сайтыбызга алып куеп барабыз. Һәм бүген очрашу урны Казан тапшыруында Бердәмлек газетасының баш мөхәррире Илмира Шәвәлиева Варфоломеева. Исәнмесез, Илмира ханым? Исән. Казанга ничек килеп җиттегез? Юллар бик талшыктырмадымы? Юк, Самар белән Казан арасында хәзер поезд ибәрделәр бит төнгә. Әйе. Кичтән утырасың, иртән килеп җитәсең, эшең эшлисең дә, кичен кайтып китәсең. Менә бит ничек рәхәт, әйеме? Рәхәт. Самара татарлары ничек анда калды? Безгә сәламнәр юлладылармы? Әлбәттә юлладылар. Данияр Сәйфиев әле киләм дә дигән иде. Аннарсын инде киләлмичә калды. Безнең бит әле журнал да бар. Әйе. Самар татарлары журналы. Аның мөхәррире Данияр Сәйфиев сәламнәрен җиткерде сезгә. Рима Нурдинова, Ильяс Шакуров, бу безнең оешманың туган тел оешмасының җитәкчесе. Аның тырышлыгы белән менә шу Самар татарлары һәм сайтта да журналы чыгып килә. Без инде газетада үзебез тырышабыз. Без аларга кайнар сәлам юллап калабыз, әйе бит? Менә мин инде әйтеп үттем тапшыру башында, бездә Россия төбәкләрендә яшәүче татар журналистларының форумы башланды дип. Әйтегез әле, сез менә бу форумда икенче тапкыр. Форумда катнашу беренчесендә булганнан соң, сез үзегез өчен ниндидер нәтиҗәләр ясадыгызмы? Һәм гомумән ул форум сезгә нәрсә белән булса да ярдәм итә алдымы? Беренче форум чагында мин баш мөхәррир түгел идем. Мин әле журналист кына идем. Россиядагы журналистлар белән таныштык, сөйләштек, хәлләрне белештек. Баш мөхәррир булгач, хәзер инде башкача күздән башка җаваплылык, башка вазыйфалар һәм әлбәттә без инде сезгә бу форумда һичшиксез үзегезгә кирәкле булган кызыклы мәгълүматларны һәм тәҗрибәне алырсыз дип өметләнеп калабыз. Әйтегез әле, үзегездә чыга торган менә шушы татар газета журналларында гомумән бүген эш ничек бара? Татар журналистлары күбрәк нинди вакыйгаларга күз сала һәм гомумән сезне нәрсә борчый? Безнең бит инде үзебезнең юлыбыз бар. Чөнки без Самар татарлары турында язабыз. Шәхесләр булсынмы, бренди чаралар усынмы, савантуйлар мында. Быел ветераннар турында язачакбыз, кемнәр сугышта катнашкан, исәннәре бик әз, конечно. Но без аларны тырышырбыз инде бөтенесен искә алырга. Бөтен Россия авыллар савантуенда без бик эшләдек күп. Бөтен редакция безләр барып, төрле нокталарга басып, бөтенесен күреп, бөтенесен язып, шул хәле безгә ошады. Гел шулай камышлыгына уздырылып торсын, безгә дә ярак барырга түгел. Язырга да була. Шундай оешмалар безнең күп эшлиләр. Менә күптән түгел генә әле туган тел оешмасының 30 еллыгын бәйрәм иттек. Аны бәйрәм ясап үткәрмәдек, аны җыелыш итеп үткәрдек. Чөнки хәзер бездә проблемалар бик күп. Матбугат чаралары кытлык кичерә журналистларга, татар телле язучыларыбыз юк, укучыларыбыз да кими бара, чөнки татар телендә укыган әбиләр, апалар бакыйлыкка көчә тора, безнең тиражыбыз төшә тора. Менә ничек? Әйе. Менә хәзер бу татар журналистларына булган кытлыкны ничек тә булса киметү өчен, укучыларыгызны тотып калу өчен нинди дә булса эшләр башкарыламы? Кән елына мин редактор булгач, чыгып киткән иге авылларга. Халык алдында чыгышлар ясап, өндәдек 300 кеше артык язылды. Быел инде без уйлаштык та, безнең 30 еллык быел була Бердәмлекнеке. Без аны шулай ук бию җыр белән генә түгел, менә шундый эш белән үткәрергә җыендык, грант тоттык моның өчен Лукойлдан. 500 мең сум акча бирделәр. Без инде тиялешеп газельләргә агит бригада алып
журналистларыбызны алып, авылларга китәбез, балаларны бәлки Казанга, КФУга укырга бармаслармы дип. Барсалар да алар монда калалар, нишләтер. Казанны алар яраталар, кире безгә кайтмыйлар. Шулай да укысыннар, бәлки берәрсенең күңеленә төшеп, безгә дә кайтырга. Күптән түгел генә менә Нурлат кызын үзебезнең Самарда таптык. Ул татарча бик яхшы укыган, бик күп белә, Эльмира Сайфуллина исемле. Аны алдык эшкә, ул әле беренче килүдән үк менә дигән мәкалә язып бирде. Алия Арсланова инде безнең иске Ярмәктән, мин үзем дә ул яңа Ярмәктән, мин иске Ярмәктән. Бездә заманында татарча яхшы укытучылар бар, яхшы укыталар, менә хәзер без эшәү эшлибез инде журналистлар. Шулай безнең инде бар дизайнер, бар безнең секретарь татар кызы Мансурдан. Корректор небез дизайнер дигән без башкорт кызы. Менә шулай итеп бергә дус булып эшлибез. Ул бит газетаны укысыннар өчен Самара татарлары тормышын язу бик әйбәт. Ләкин халыкны башка читтәге төбәкләрдәге татарларда кызыксындыра. Мәгълүмат кырын арттыру өчен нинди дә булса менә элемтә чараларын ныгыту өчен, башка төбәкләрдәге журналистлар белән элемтәләрне ныгыту өчен нинди дә булса эш алып барасызмы? Безнең инде иң якын дустыбыз һәм анда укучы, анда яшәүче кешеләр Самарга килүчеләр Ульян өлкәсе. Исхак Халимов белән без кайчакта менә шулай алмашабыз. Булай безнең аның өчен Самар татарлар сайты бар. Анда бөтен дөнья хәбәрләре, бөтен Казан хәбәрләре, бөтен өлкә хәбәрләре, бөтен авыллардан, хәтта мәктәпләрдән дә бөтен хәбәрләр анда иелешеп баралар. Күзәтеп барырга кайчакта вакытта итми шул хәтле күп анда информация. Без инде газета буларак без хәбәрләр генә бирмәскә тырышабыз. Нинди дә булса чарага анализ ясарга, очерк фәлән язарга, менә шуның ише булдырылган хәл тырышабыз инде шулай эшләргә. Чөнки халык ярата. Ярата инде изелеп язганыңны, нарсың берәрсенең матур гына язмышын язып куйсаң, бик шундыйларын безнең татар халкы илектә яраткан, хәзер дә шулай. Татар милләтенә кагылышлы проблемалар, алар бит инде һәр вакытта да менә күз алдында булган проблемалар, тел мәсьәләсе дә, шул вакытта гырыф-гадәтләребезне саклау мәсьәләсе дә. Менә мондый материалларны языр өчен әлбәттә әзерлекле журналистлар кирәк. Аны анализлы белә торган һәм кирәкле проблеманы көн кадагында булган проблемаларны күтәрә торган журналистлар кирәк. Менә бу яктан әлбәттә сез инде булай да әйтеп үттегез, кытлык дип әйме. Шулай булуга карамастан менә шушындый проблемаларны күтәрә торган журналистларыгыз бармы? Ничек дип әйтик? Мин үзем газетада 28 ел буе эшлим. 28 түгел, 25. Рәфәт Нәбилович, ул журналист, монда битергән журналистика Казанныкында, ул башка газетларда эшләп, тәҗрибә туплап, аннары бердәм кенә чыгарырга алынды. Һәм инде мин аның янында гел шулай эшли, ул мине әйтә: "Син минем мәктәпне үттең. Сиңа гына калдырам газетаны." Аннары соң инде тора бара, ул да алгайды, мин дә алгайдым. Пенсиягә чыгам мин, Рәфәт абый, инде всё. Ул тотты куйды. Бик кызганыч булды, нишләргә. Миңа да инде вакыт, шул вакытта 2500 укучыларыбыз көтеп торалар. Бер көнгә генә газетасын гарып килсә дә, шылтырата башлыйлар, почтага да, безгә дә таптыралар. Алар тора алмыйлар газетасыз. Бигрәк тә менә үткән елнымы, бер хат килде бер әбидән. Мин инде картайдым, минем инде йөрәгем начар, мин инде үләрмен. Кая куйымсың, кызым, менә бердәмлекне гомер буе җыеп барган подшивкаларны. Бердәмлегем кала дип излә. Понимаете? И менә ничек аларны калдырасың? Андыйлар бит күп. Шуңа күрә инде менә без алындык, чыгарабыз газетаны. Булдырылган хәтле. Әйтәлмим, Рәфәт абый хәтле булдырабыз дип, үзебезнең кулдан килгән хәтле эшлибез. Безнең менә шушы туган теленең җыелышында булды бит инде конференция кебек булды. Анда татар матбугаты дигән секцияләр бар иде. Шул секциялә анда Дамир Исхаков та катнашты. Айсин да катнашты, Шәһри Казанның Радик Сабиров катнашты. Һәм безнекеләр, безнең бит нәрсәсе белән кишле безнең газета, безнең районнарда, авылларда бар үзебезнең сопкурларыбыз. Алар безгә гел язып торалар авылда булган хәлләрне. Да. И шулар килгәннәр, бөтенесе инде сөйләделәр, нинди проблемалар бар, ничек. Менә шул турыда әйтеп үтәсем килгән, алар әле дә янып яшиләр шуның өчен. Ләкин менә балалар бакчаларында, хәтта балалар бакчаларында эш башлана рус телендә. Рус телендә балалар бакчасында башлангач, алар татар авылында
русча сөйләшеп йөриләр. Өйдә дә русча сөйләшергә Ни тырышалар. кызганыч, иә. Ни кызганыч. Менә шул проблемалар турында бик күп проблемаларны күтәрдек. Мәкаләне бастырып чыгардык инде газетада бу номерда. Алырсыз, куярсыз үзегезгә. Алла Әле бирсә. аның башыгына тагын булачак мәкаләләр. Эльмира ханым, бүгенге тапшыруыбызда катнашып, безнең сорауларыбызга җавап биргәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар теләп калабыз. Форум сезнең өчен эштәлекле һәм нәтиҗәле булсын. Һәм әлбәттә киләчәктә дә элемтәдә булырга яз. Шулай булсын. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүгенге әңгәмәбездә Самара өлкәсеннән килгән милләттәшебез Бердәмлек газетасының баш мөхәррире Эльмира Шәвәлиева Варфоломеева иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.